Алар билерге тийиштүү түгел, ничек керек. Ничек кыйбат. Уфтик диш деп айтасы келет, типа, приземлейсиз. Бүтүн кишиде сенин үчүн ашык буларга тийиштүү түгел бит. 1 900 000 та вообще жете. Нерсеге 500-600 километр Башкортстанга йөрүгө. Яшьләргә арты белән утырган, безгә арты белән утырса ярыймы? Достlar, sizning bilan men Aygul Burxanova һәм сез килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген кунакта җырчы, алып баручы әле ул гына да түгел, ут хатын-кыз Гөлназ Шәрифҗанова. Сәлам, Гөлназ. Сәлам. Гөлназ Шәрифҗанова, җырчы, алып баручы, режиссер. Үз эшенә бирелеп эшли. Позитив шәхес. Гаилә җанлы хатын-кыз. Кушкар йолдызлыгында туган. Хатын-кыз дигәч, әйтәм, мин мондай образда ниндер бер подросток ашагы кебек. Юк, миңа калса бик шәп, менә синең мотор носкиләреңдә әле шундый. Ул носкиләрне яңа елга бүләк иттеләр, Миңа шундый шәкеләр, анда шундый мотор. Ярый, Гөлназ, 25нче елга, яңа елга нинди планнарыгыз бар? Без төп бер максат куйдык Илсур белән икебезгә. Хәтта без инде аны теге ниндер максатлар листочигына язып, теге книга желаний диләр бит инде. Нәрсәләр кирәк эшләргә 2025 елда. Көн килә дә китә, вакыт ничектер тиз уза, әйтәм, әйдәле. Шулай да эмоцияларга күмелеп яшәргә кирәк. Шуңа күрә без күбрәк теге быелны ниндидер сәфәрләр, ниндидер путешествие, кичкенә генә 2-3 көнлек булса да барып кайтырга әйтәм, шундый максат куйга әле ай сайын. Бик яхшы план, миңа калса безнең караучыларыбызга да бу планны алырга кирәк үзләренә. Авылга булса, авыл тоже считает. Әлбәттә, ул бит яңа эмоциялар. Ул бит шуңа шулай күрә. Миңа калса менә шундый мотор нотада без синең белән кагыйдәләргә күчәргә әзер. Без яңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа мотор итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Әзермесең? Менә башка кеше турында булса, мин борчылмас идем. Ни кадәр башка кеше, димәк, сез бит инде минем өчен башка кеше, Айгөл, минем турында нәрсәләр беләм икән, нәрсәләр, менә ул бит инде читтән карасаң күбрәк күренә дигән әйбер. Шуңа күрә бик, тикшереп карыйк. Әйдә киттек. Беренче сорауга күчәбез. Син тапшыруында мин бит Купидон фәрештә дигән җөмләне ничәнче минутта әйттең? 11нче минут 11нче секундмы? 22нче минут 22нче секундмы? 30нче минут 30нче секундмы? 44нче минут 44нче секундмы? Мин бит Купидон фәрештә. Вставкасы керми монда тапшыруның вставкасымы? Анда бит бер вставка да бар, хотя вставка. Барысы керә. Но беренчедән бу каян чыкканын, аның историясын, тарихын мин беләм бу Купидон фәрештә. Инде теге тамашачылар уйламасын, мин Купидон фәрештә дип. Ул инде бер мәҗлестә шулай кулланырга туры килде, әйберләр белән, крыльялар белән киеп. Ничә бу конкретно тапшыруда. Кайсы вакытта әйттең икән? Мин ул тапшыруны үзен карадымы? Отыда карамадым, әлбәттә. Отрывки инде чөнки мин үзем белеп, үземә бик скептически теге карап, теге үземне әзгенә уялам дип тә әйтим инде үземне карарга. Булсын 33 минутта 33 секунд. Шуны сөйләбез, димәк, 3 санның яраткан саның. Юк, анардан түгел. Сөйләдек җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Башында иде. 11нче минутта, 11нче секундта әйтә башладык. Синең белән бер дә кәефебезне төшермибез. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Гөлназ, беренче булып, нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме? Әйдә дөреслек булсын башлый. Әйдә дөреслек булсын, дөреслектән башлыйбыз, әйме? Әйдәле, без синең белән үткән ел турында, 24нче ел турында сөйләшеп киттек, әйме? Бер социаль эшләрдә, ярымграмда дип әйтик, син 24нче елга нәтиҗә ясап, язган идең. Машина да алдык, фатир да алдык, кредитны да яптык дип, әйме? Менә бу уңышны нәрсәдән дип уйлыйсың? Нәрсәдән килде менә шундый уңыш сезгә? Акча керүдә, менә шундый концертлар күп булуда, мәҗлесләр күп булуда, нәрсәдән дип уйлыйсың? Ул 2024 ел минем өчен башкача форматта узды, әйтик, менә шушы эш юнәлешендә. Ул бит
менә без бит инде менә ничә еллар дәврендә дип әйтик, 15 елдан артык мин шәхсән үзем, аннары 10 ел инде без Илсур белән шушы бәйрәмдә кайныйбыз. Ул бит менә атна сайын бер ниндидер бер коробкада яшибез, әйме? Һәм шушы коробка ул безнең өчен 4 нидер бер шакмак менә яшибез. Һәм читкә чыгып китер өчен мин бер форумга барып кайттым, шәхсән алып баручылар, организаторлар менә һәм бәйрәмне ничек итеп башкача юнәлештә, ничек итеп аны башкача дополнительно акчасы да кирсен өчен, кэш та кирсен өчен, һәм шул ук вакытта син артык күп көч түкмичә, эмоциональ яктан беренчедән, шуңа өйрәнеп, ничектер яңа проектларны алып, шул ук әйбер ул әйтик, яки менә веткалар эшләр разветвляются дип әйтелгәндәйме. Һәм шуннан соң, һәм шул ничектер менә булышты. Аннан соң син эмоциональ яктан бик позитив булсаң һәр вакытта, выгорание булмагач, ул бит башка эшләр дә кирип тора. Ул әйтик, без Илсур белән икебезне, мин инде үзем турында гына әйтмим, без үзебезне как кофе 3 в 1 дип әйтәбез. Кирәк икән татар никах, хәләл бәйрәм, ихлас дигән, намуслы ниндидер әйме, кирәк икән драйвовый ниндидер бер корпоратив әйтик, командалар туплап. Кирәк икән концерт, Гөлназ Шәрипҗановлар, шәхсән сольный концерт. Кирәк икән русча җырлаучы, пожалуйста, әйме? То есть монда юнәлешләр, кирәк икән техник яктан оснащение, подрядчик. Без барысын да яба алабыз. То есть монда универсаль булу безнең өчен бер менә шушындый бер булышып тора. Һәм мин аны мактаудан түгел, ул ниндидер мин үземә бер записка ясадым. Чөнки шушы күп еллар узгач, мин бит инде шушы социаль челтәрләрне үзем карыячакмын. Һәм үзем өчен ул бер заметка булып торачак миңа. Искә алып, менә бунда ничек булды. Һәм машина алуда ул теге мактанып түгел, чыннан да бик авыр булды ярты ел элек, чөнки бар бер из-за обстоятельств сата алмадык бу машинаны, яңасын алырга кирәк иде. Ни өчен яңасын? Чөнки зуррак кирәк иде, чөнки безнең командабызда, аппаратурабызда күбрәк. Ул эш өчен иде машина. Һәм шулай туры килде, менә җай чыгып торды бит. Бусы да калды. Фатирны без япмадык, шулай ипотека түлибез без. Ул безнең ипотекада. Бер кредитны яптык, ул кредит безнеке түгел. Фатирны алгач, ремонт ясарга бик күп акчалар кирәк иде һәм апай, менә Шалда яшәгән бер эш туган апа, наличка юк диде, кредит алып бирә алам диде. Әйтәм, мөмкин булса, без ул кредитны үзебез түләп бардык ел дәврендә. Менә шулай итеп туплап, инде без аны түләп куйдык. Афәриннәр, сез инде шулай күп эшләгәннән инде бу. Шулай, күп эшләгән. Аннары соң менә әйттең, миңа калса энергетикны син шулай итеп җайлы биргәчнән сиңа барысы да килеп бара. Әйтәләр бит хәзер бик модны дип әйтеп куйам әле, потокта булу. Менә мин потокта, шуңа күрә миңа барысы да җиңел килә, җайлы килә, һәм мин барысын да алам, үземә кирәклене алам, кирәкмәгәнен кырыйга куеп торам. Афәриннәр, тагын да шулай булсын, 25 елга инде планнарыгызны төздек дип әйттең. Барысы да чынга ашсын. Рәхмәт зур ихлас җавабыңа. Күчәбез синең белән киләсе сорауга. Ярамаграмдан кайсы хэштегка син язылмагансың? Язылмаганмын? Әйе. Анда хэштегларга язылып була. Кешеләргә генә түгел, хэштегларга да. Бәлки бу сиңа яңа ачыш булыр, әйме? Беренче хэштег Зоя Салошина. Язылмаганмын. Әйе. Икенчесе Гульназ Илсур Шәрипҗановый. Өченчесе Артур Гулина. Дүртенчесе Гульназ Илсур. Кайсысына язылмагансың икән? Но бу хэштеглар, гомумән хэштегларга язылу дигән әйберне бәлки күрмим дә, но бу хэштегларны мин үзем куеп барам. Артур Гулина бу явно минем яшьләр, молодожаны дип әйтик. Аңа значит, димәк без ниндидер бер хэштег куйганбыз, барыбер язылганмын инде ансы. Зоя Салошинага язылганмын кебек. Менә хәзер менә шушы кайсысы икән, диме? Ике булсын, Гульназ Илсур калсын. Әйе. Менә икенчесе Гульназ Шәрипҗановый. Как будто был русчада язылмаган. Бәлки шуңа язылмаганмындыр. Әйе, икенчене сөйләп алабыз, әйме? Әйе. Но мин аны куеп барам. Алдык җавапны, икенче җавапны алдык, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез.
Yok şul менә, киресенчә. почти шул инде. Әйе, почти шул. Киресенчә Гөлназ Илсур Шәрипҗановага язылгансың, инде Гөлназ Илсурга язылмагансың. Рәхәтләнеп күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Икенче тапкыр, нәрсә сөйлисең? Булсын гамәл. Гамәл сөйлибез. Шәп. Алып баручы буларак, әле алып баручыдан ерак китмибез, әйме, алып баручы буларак сиңа ситуациялар бирәчәкбез хәзер. Һәм син шул ситуацияләрдән чыгу юлын табарга тиешсең. Ярыймы? Беренчесе. Президиумга аркасы белән утырган өчен әни кеше үпкәләгән. Ул вакытта сез алып баручы буларак ни эшләсез? Бәйрәм барышыннан ук мин әти-әниләребезне утыртабыз шундый җиргә, яшьләрдә бөтен программада күренсен өчен. Менә әгәр дә шундый ситуация килеп чыкса, Демәк, алар белмичә утырганнардыр шунда. Һәм син? Утыртабыз. Киресенчә утыртабыз да, ничек кирәк. Әгәр дә ул инде елый башлаган булса, мәсәлән, бар кешегә ачуланып, менә мин яшьләргә аркам белән утырдым, мине бер дә хөрмәт итмиләр дип. Кызым, яшьләргә арты белән утырган, безгә арты белән утырса ярыймы? Ул күпме акча түли программа карасын өчен безгә арты белән утырырга тиешме? Юк. Ул очракта ул яшьләрне күрмәскә мөмкин, ләкин программага һәм бөтен кунакларга карата, димәк, ул бит инде арты белән тора, чөнки әти-әниләребез безнең беренче өстәлләрдә утыра. Һәр хәлдә, һәр вакытта. Ансы да дөрес түгел. Димәк, андый очрак гомумән килеп чыгарга мөмкин түгел. Гомумән килеп чыкмый. Әгәр дә чыкса да, димәк, ул сезне хөрмәт итеп, сезгә алды белән утырган булып чыга. Әйе, мин һәр вакытта без подсказываем. Алар бит белмәскә мөмкин. Алар белергә тиеш тә түгел, ничек кирәк. Алар бит, мәсәлән, беренче тапкыр. Алар бит елда туйлар үткәрми. Мәйтәм, сез әти-әниләр утырасыз каршыга, без дә сезне күрсен өчен. Яшьләр дә күрсен. Зачем яшьләр күрсен? Не надо аларга яшьләрне күрергә. Әйе, безне карасыннар, әйме? Киттек, икенче ситуация. Кунакның хәле авырайып киткән. Кызара башлый, йөткерә башлый, кычытына башлый, һәм инде шешенә, һәм аңында югалтырга дигән менә состояниегә килеп җитә. Ул вакытта ни эшлисең? Җаным, үләсеңме инде син юкмы? Үләсеңме соң инде син дип, менә килеп әйтерим, шулай җиткерә торган кеше булса, ләкин ул инде нормаль, адекватный кеше булса, утыра да чыгып китә. Әгәр дә менә шундый менә инде йыгылам дип торса, син ул вакытта ни эшлисең? Аллаһ, бер туй искә төште. Безне, конечно, җырларга гына чакырганнар. Ул 2 ел элек, менә әле недавно гына, 1 елда узмагандыр. Шул туйдан соң без аннар беләбез, ул туйда бер абый үлгән. Һәм әйтәм, без бит инде беләбез, теге җырлаганда ниткән менә шу абыйды йөрәк белән кинәт үлеп китте. Һәм шул вакытта мин алып баручы урынына үземне куйсам, мин кыелып төшкән булырым. Менә мин кыелып төшкән булырым. Мәйтәм, ничек чыктыгыз сез? Ничек дәвам иттегез сез ситуацияны? Аны тиз генә инде урамга чыгарып, скорый чакыртып, аны инде күп кешене кеше күп, хайран 120 кунак белмичә дә калдылар инде алар аны, если честно, дип инде. Менә шундый ситуациялар булганы бар. Әйе, менә монда ул ситуацияны чыгу миңа бик авыр булыр иде. Ярый, ул әти түгел, якын туган, дядя. Әйе. Ярый, üçüncü ситуация. Без дәвам итик. Тортларны бутаганнар булса, мәсәлән, бер үк урында 2 туй алып баралар, һәм тортларны бутаганнар. Ул вакытта инде алып чыкканнар, инде күренә барысына да. Хәзерге тортлар алар барысы да матур. Нәрсә дип әйтерим, димәк, менә сезнең теге тортыгыз, бусы тагын да яхшырак, бусы тагын да кыйммәтлерәк, шуңа күрә. Давайте, димәк, шуны насыйп булган, нишәтәсең. Ярый, 4нче ситуация. Теркәлү вакытында булачак ир, булачак хатынның исемен бутап, икенче исем әйтә. Минем бутаган бар. Шулаймы? Айсылу урынына Ойгөл дип әйткән бар минем. Әсә киресенчә Ойгөлмы, Айсылумы? Вот ничектер менә шулай. Чөнки алдагы көнне шул кәләш иде, һәм икенче көнне. Мин инде ул историяны хайран күп сөйләгән бар. Ул инде күп еллар элек, хәзерге опытта түгел инде дип әйтәсем кирәк, курыкмагыз. Ничектер ситуациядан чыгып, бу ситуациядә ул гомумән аны исемен әйтергә тиеш түгел. Минем мәсәлән теркәлү вакытында, церемония вакытында кәләш яисә кияү, алар исемнәрен бер-берсенә әйтмиләр, шуңа күрә андый ситуация булмаячак. Андый ситуация булмаячак. Ярый. Һәм инде соңгысы кунакларның яртысы килмәгән. Менә алар 100 кеше булырга тиеш булганнар, 50-се генә килгән. Ул вакытта ни эшлисең? Ул очракта бит күбрәк әти-әниләр борчыла башлый. Чөнки менә чакырган кунагың килмәсә,
Ширап яткан хатыны үлмәсә дигән кебек шундый бер анекдот та сөйлим әле мин. Но Аллага шөкер ди, менә бүгенге сезне хөрмәт иткән һәм иң кирәкле кешеләр сезнең өчен, сезнең өчен җан атып тора торган, сезне яраткан, алар бүген биредә. Башкалары Аллага шөкер килмәгәннәр. Чөнки, демәк, аларның яисә энергетикалары, яисә килмәве уңайлырак. Шулай булсын. Шулай торып моторлап, әзрәк түгәрәкләп, әйме бу очлы ситуацияләрне. Алып баручылар, видеографлар шушы өстәлгә утырып ашый ала заты. Андый әйберсдә бар. Ярый, рәхмәт. Менә синең белән ситуацияләрне инде карап чыктык. Рәхәтләнеп, бар ситуациядән дә чыга белә Гөлназ Шәрҗбянова. Инде монда тәҗрибәдә үз ролен. Менә шуны да мин дә уйлап куйдым әле. Менә хәзер бит инде әйтик, яшерен батырын туйлар үткәрү, алып бару, аларның теге алып баручылары да, артистлары да, алар бик арзан түгел. Арзан түгел. Һәм мин теге бәяләрне миннән сорый башлаганда, әйтик, менә шундый бәя, ничек кыйбат. Яшы, мәйтәм, у вас всегда есть выбор. Сез можете арзан алып баручы алып барга. Ләкин менә шундый ситуациялардан чыга белү процессы, экстренно реагировать на какие-то моменты, мәйтәм, ул кыйла да төшә. Мин бит инде үзем курслар алып бара башладым, алып баручылар өчен. Һәм шундан да мин инде мәйтәм, сез моннан теория алып, әлбәттә ул сезгә ниндидер бер база гына, вот начальная ступень. Чтобы дальше, больше делать, сезгә надо хвататься за любое мероприятие, за любой бюджет и делать ясарга. Шуннан соң әйтәм, сез уже тәҗрибә туплап үзегезгә, мондый яисә башкача ситуациялардан чыгу белү процессы бар опыт белән килә. Тәҗрибә белән инде. Тәҗрибәне туплый, нарысың инде кыйбатрак бәягә дә чыгасың. Алып баручы буларак дип әйтәм инде мин. Чыгырга була, барышында алып баручылар кем шулык бәядә калган. Нәрсәдән чыгып әйтәм, чөнки аларда менә бер ступень аларга шулай уңайлы. Алар бернинди үсештә түгел. Мне, например, это не устраивает. Мне надо. Һәм бүгенге бәядә безнең әйбәт, арзан да түгел, кыйбат та түгел дип әйтәсем килә шундый состав өчен әйме. Ләкин әле андый бәяне дә уметь надо отрабатывать. Әлбәттә. 24-нче елга бер бәя булса, 25-нче елга шулык бәя буламы? Юк, бераз кыйбатрак. Һәм ничәгә? Һәм нинди бәя булачак? Бәясен әйтим мин? Юк, әйтмим. Ни өчен? Чөнки безнең төрле пакетлар бар. Менә миңа язганда да туй алып бару күпмәгә тора. Әйтәм, вакыты, время, локация, да? Бәлки ул Башкортстан якларына хәзер бик күп итеп чакыра башладылар. Мин белән бу бәя Башкортстан өчен кыйбат. Миңа нәрсәгә 500-600 километр Башкортстанга йөрүгә, мине монда да әйбәт. Ләкин миңа кызык башкача, мин анда чыгып китсәм, алар өчен бу ничектер башкача булачак программада, алып баруда, сез башкача алып барасыз, башка формат, менә бүтәннәрдән аерылып торасыз дип әйткәннәр инде, хайран күп кешеләр бар. Төрле пакеттан тора. Наполняемость. 6 кеше эшлиме? 4 кеше эшлиме? Әйдә алыйк иң зур пакетны. Иң зур пакет, тулы пакет, тулы пакет 6 кешедән тора. Ул очракта шушы пакетның бәясе 130 мең. Аңладым. Әзрәк кенә бер бәягезне беләдерим, әзрәк кенә үскән дип әйтәң, шуңа күрә минем тагында ачыклык кертәсем килде. Рәхмәт, бик зур инде шулай ихлас җавап бирдең, әмма ихлас гамәл кылдык синең белән ихлас итеп. Күчәбез киләсе сорауга. Җырпыш тапшырында Илсур яңа фатирга күчкәчнән гөл алып бирдем дигән иде, әйме? Ул вакытта гөлнең бәясен әйтте. Мин гөлне дә хәтерләмим, бәясен дә хәтерләмим. Илсур алып биргән гөлнең бәясе нинди иде икән? Ул скидкалар белән алган бер аңладым. Ул гөл үлде инде ул җаны. 586 сум, 587 сум. Вот просто набум булсын 389. 389-ны алдык. Алдык. Күбеләп тормыйбыз, дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк, 388 сум дип әйтте ул аны. Рәхәтләнеп күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Өченче булып нәрсә сөйлибез? Әйдә дөреслек булсын. Әйдә дөреслек, чиратлаштырабыз, әйме? Ярый, дөреслеккә сиңа сорау бирәм. Кешеләрдә җинең сөймәгән сыйфат нинди? Син бит кешеләр белән күп эшлисең, әйме? Татар эстрадасында да эшлисең, мәҗлесләрдә дә эшлисең. Выпендрёжностьны ничек тәрҗемә итәргә? Кылтык ул кыланчык. Мин үземне ул вакытта кыланчык дип әйтерим. Кыланчык ул теге, менә ничек уйлыйм диде. Сәлам, вот это кыланчык. Типа, да? Ул түгел, менә кылану.
Менә мәсәлән, ул килә коллегалар арасында дип әйтикме, яисә булаймы менә теге манералы инде. Дүш дип әйтәсе килә, типа, приземлись, без барыбыз да шул бер җирдән атлыйбыз инде, очып йөрмибез кайдыр. Борынны күтәреп йөрүчеләр, әйме? Шундыйларны яратмыйсың. Яисә андый кешеләрне яратмыйм, но киресенчә, аларның нидер бит защитный реакция булырга тиеш. Бөтен кеше дә синең өчен ашык булырга тиеш түгел бит. Это же его право. Анарсын просто аралаша, ул нормаль кешегә әйләнә икән. Андыйлар да булганы бар. Ләкин менә беренче впечатление дип әйтик дә, ул менә шулай. Ярый, киттек, күчәбез синең белән. Киләсе сорауга. ВКонтакте социаль челтәрендә сезнең бар рәсми төркемегез. Әлеге рәсми төркем кайсы датада теркәлгән? ВКонтактены үзегез алып барасызмы ул социаль челтәрне? Үзем алып барам. Хәтта елы да бер бит. Елы да бер, көне дә бер, айлары гына әзрәк кенә аерыла. Димәк, 10-нчы гыйнвармы, 10-нчы февральмы, 10-нчы мартмы, 10-нчы апрельмы? Ул төркем башта беләсезме нәрсә дип аталган иде. 10-нчы елда бит әле мин үзем генә, әле без Илсур белән танышмаган, очрашмаган. Ул вакытта мин вокальная школа, вокаль дәресләре алып бару имеш алып ашып җибәрәм, шуңа ачылган төркем иде ул. Шуннан соң иде мин аны үземнең төркемгә әверелдем инде, алып баручы, теге ведущий мероприятие дип. Аннары соң инде шуңа күрә аның датасы шундый древний, мамонт. Кайчан килгән микән ул уй миңа. Явно не январьда инде, шул айныга эшләр башлангач. Ну, булсын апрель. Булсын апрель. Әйдә, апрель булсын, апрельне алдык. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Гыйнварда. Кем инде 10 январьда бөтен кеше ял итә, мин монда группа создавать итеп торам. Беренче эш көне. Гөлназ, рәхәтләнеп күчәбез тагын. Дөреслеккә гамәлгә киттек. Нәрсә сөйлибез? Булсын гамәл. Гамәл сөйләдек, чиратлаштырып барабыз. Сиңа бер кызык гамәл хәзер бирәм. Илсурга хәзер шылратабыз да. Сезнең хәзерге вакытта менә әле генә буласы мәҗлес бармы? Алып бара торган менә. 2 ел. Ансы 18 була. Хәзер Илсурга шылратабыз. 18 көненә миңа шылраттылар да, мине генә чакыралар дип әйтәсең. Син кирә. Анасы ул бит никах, көндезге никах, анасың бит без анары юбилейга чакырылган әле кунак буларак. Юбилейга килерсең. Яхшы. Һәм шул әйтәсең дә һәм инде аның реакциясын. Ул бит диджей, анда не зашлим. Безнең берәр кешеләр булыр инде, синең что-то чакырасылар килми әйтәсең. Аның реакциясын безгә эштәрәк кирәк булачак, тыңларга кирәк булачак. Аннары соң инде тагын бер шылратып, шаярттык кына дип әйтәсең. Шалтыратабыз, әйе? Аю. Жан сәлам. Кара әле ни. Иртә Шыңгырданга барабыз инде без. Әле менә 18 буенча Кукмарага теге көндезге никах ул сәгать 10-дамы, 11-дәме башлана, невеста звонит и говорит, безнең диджей таптык ди, аппаратура белән ди, сез үзегез генә алып бара алмассыз микән ди. В смысле, не понял. Менә мин дә аңламадым, нәрсә эшләргә микән. Ну, типа, бәясе шул калады инде, безнең теге таныш егет, үзе аппаратура куя, ут куя, үзе диджей булып утыра ди, типа, менә сез үзегез генә килеп алып барып, җырлап китә алмассыз микән ди инде. Типа, Илсурсыз ди инде, короче. Ну, бар. Сине яратмыйлар микән? Сез дә Илсурны яратмыйсыз, что ли, дип сора? Юк, без дә, ну, типа, без беләбез, сез бит инде үзегез алып барасыз ди инде, Илсур абый белән җырлыйсыз ди, менә үзегез генә килеп, нитеп. Ну, мен әйтәм, Илсур сезгә ничек итеп комачаулыйсың? Ну, вот, типа, не знаю. Типа, невеста вот не хочет, короче. Не знаю, короче. И ты там не наследил ничего? Кому? Кукмарада. Не знаю, кем сама бакчу айтам, фотографиясы бар мы, җибәр. Яра. Ладно. Короче, ты не против, да? Yok, в смысле, ну, ничек инде. Ну... Короче, үзеңне генә җибәрмисең инде син, мин аңламыйча. Yok, я хочу узнать, зачем они так делают, просто шоуна. Я, менә үземне генә җибәрер микән, шунысы кызык. Или син просто этот сейчас что-то делаешь, я не знаю. Ну, тапшыруда шулай итеп сорарга куштылар. Илсур исәнмесез? Всё, вот понял. Килде китте шоуда, менә шундый бер сорау бирделәр. Әгәр дә менә шулай эшләргә кирәк, шундый ситуация, Илсур реакциясе кирәк иде диделәр инде.
Вот. Ну, барып қойт, бар. Не болды? Самое главное, бір ғойлаға кірейш ақша. Әйе. Да, да. Все, Жан, давай. Пока. Давай, пока. Рахмет бик зор. Рахмет бик зор. Менә әзрәк шоккатып калды әле. Ничек? Ну, потому что реально нонсенс, казус һәм төрле ситуациялар бар, но шундый ситуациялар. Андай ситуация юк иде әле. Юк иде. Ярый, рахмет бик зур. Инде кыюланып шалтыраттык. Аллага шөкер. Илсурда телефон алды. Рәхәтләнеп эшләдек бу әмәлне. Күчәбез киләсе сорауга. Мин сиңа хәзер бер фотография күрсәтәчәкмен. Һәм ул фотосурәттә без нәрсәнедер яшердек. Һәм сиңа белергә кирәк, нәрсәне без яшердек икән. Чынаякмы бу, конфет тартмасымы бу, кесә телефонымы яки бал кашыгымы? Ага. Кесә телефон әлбәттә. Кесә телефоны. Әйе. Төгәл шулай хәтерлисең. Әйе, без бит инде бу ситком клип беренче татар эстрадасында бер кадр белән төшерелә торган, шуңа күрә без моны 7 сәгать төшердек. Шуңа күрә мин беләм инде кайда телефон, анда әле кызыл iPhone булырга тиеш. Ярый, алабыз алайса кесә телефоны, бәйме? Алдык җавапны. Һәмдер җавап. Әлбәттә кесә телефон. Әлбәттә кесә телефоны янында кызыл аклы төстә улаймы? Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребез сезне булмай. Шәп, әйбәт хәтерлисең. Менә бу дөресен дә инде бик авыр тәҗрибә булган. Беренче тапкыр шулай төшерү 7 сәгать. Ие, 7 сәгать алып берничә менә шул кадрны аласың, шалтыратасың. Әле анда барыбер теге ляплар бар. Монда теге телефон шалтырага тиеш, а монда, например, заставка тора. Булай итәбез, шул вакытта ук камера китә теге якка, бит инде кара бер стена крашены. Ул вакытта Илсур, бу вакытта мин переодеваюсь, уже башка кадр белән, ну анда бар моментлары, нюанслары. Вот егетләргә шуннан да зур рәхмәт. Шул егетләр белән без команда клиплар төшерәбез. Элек булмай. Әйдә, имә, хәзер инде Марсель Махмутов беләнме, әллә Рафил Гөлү? Юк, без Рафил белән эшлибез. Рафил белән эшлибез. Рафил ядер, ул безнең беренчедән туйны алып барга кеше. Икенчедән инде ул Рафил ничектер безгә теге бәлки яшь айырмасы шул хәтлек теге әз булганга күрәме, Рафил белән безгә инде эшләүе җиңелрәк. Ну чөнки без монда алар Марсель белән бергә төшергәннәр иде. Чөнки анда Балмай продакшн. Шул. Шуңа күрә, менә ничектер бер кул, бер идеялар белән теге совпадать итеп эшләүләребезне дәвам итәбез. Спонсорлар кирәк. Языгыз, спонсорлар. Да. 1 900 000 у кого есть? Классный маркетинг. Ну, 2 миллион да кирәк. Вот 1 900 000 вообще җитә. Ләкин ул реклама яктан, у кого-то, если у кого-то есть продукт, вот эш, нидер әйбер сезгә нужно продвинуть от маркетинг яктан, да. Ул сезгә вообще экономия. Хәзер сез 1 900 000 чыгарасыз, ләкин аннары будете пожинать плоды. Иштеп калыгыз. Киттек, күчәбез киләсе сорауга. Сезнең 4 апрель көнне үткән концертыгыз, пирамида үткән концертыгыз, әйме, ул сезнең тере спектакль, мюзикл булып үтте, шулай ук беренче тапкыр дип аңладым, әйме. Шулай ук монда инде Рафил сезнең белән эшләгән. Әлеге соңгы фотода, менә шул концерттан соңгы фотода, сез анда күп кеше басып торасыз, әйме? Һәм ничә кешедә чәчәк бәйләме бар? Шуның саны кирәк. Әйе. Миңа кирәк иде синең шундый карашың. Көттем. Димәк, фотода ничә кешедә чәчәк бәйләме бар? 5, 6, 7, 8. Синең подсказкаларың бар? Подсказкаларым бар. Сен шалтырата аласың. Антма. Һәм инде миңа матур итеп белмәсәң, дөрес булган җавапны. Дөрес булган җавапны алып атабыз, әйме. Киттек, алып атабыз. Булсын беренче һәм икенче җавапны. 7 һәм 8 кала. 7 кешедә бармы, 8 кешедә бармы? Беренчедән, минем бит вакыт шикле түгел, шутлап алыйк көннәр бар ул фотода, һәм миңа безгә бүләк иткән чәчәкләрне мин бөтенесенә таратып чыккан идем кебек, менә шул. Әйдә, шуларны истә. Искә төшерик. Значит, 4 биюче. Так. 4-әүме, 5-әүме? Юк, 5 биюче, 3 кыз, 2 малай. Значит, без Илсур белән уже 7. Анда бар әле Артур, Рафил, Зөһрә, рилсмейкер должна быть примерно, плюс-минус. Минем балаларым да бар әле анда мин. Менә хәзер не буенча, значит, аларда, булсын 8 алайса. 8, ну монда синең 15-ләргә кадәр китә торып, Анда күп кеше, анда
Артур да постановщик бар, Рафиль да, мин хәтерлим, но Рафиль как будто Аларга шулай ук бирде. Юк, алар менә юк кебек. Ну, булсын 8 букет. 8. 8-не алабыз. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Әлбәттә 8. Афәрин. Ярый. Киттек. Рәхәтләнеп, шулай киләсе сорауга күчәбез. Син бездә эшлисең икән. Шаян ТВда килеп съемкаларга йөрисең икән. Әйе шул. Әйе шул. Айга бер. Искә Ике айга бер. Let's Play дигән тапшыру, әйме? Иә. Let's Play дигән тапшыруда синең белән чыгарылышлар ничәү икән? Хәзер шулай ук искә төшерәбез. 13, 14, 15 яки 16. Менә синең белән чыкканы гына. Ну... Ничә тапкыр килеп төшердең? Булсын 13. 13. 13 дигән җавапны алабыз. Төгәл. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк, 15. Юху! Күчәбез. Дөреслеккә һәммәлә. Нәрсә сөйлисең? Дөреслекме һәммәлме? Хәзер нәрсә сайлаган имәнем яманчы дөреслеклек идеме? Бу юлы гамәл булсын. Гамәл булсын, әйме? Ярый. Син ярамый грамга әле бер кемдә, бер кайчанда күрмәгән фотоны куярга тиешсең. Әйдә мин сөйләм. Синең фото альбомыннан. Ну, ярый. Әйдә. Давай. Әйдә. Алай дип эшлик. Киттек. Димәк, мин эзлим хәзер берәр кызыклы фото сүрәт. Менә монсын. Әйдә, давай. Ой, Кемнәр бу сөйләп җибәр әле? Бу Кайдан как раз таки менә шул мин йөргән форум, мин барган форум мартта, Ага. бу сибирский вариант, крупнейший форум алып баручылар өчен, организаторлар өчен, координаторлар өчен, гомумән артистлар өчен. Һәм бу Рита Савельева, и Рита Савельева крупный организатор. Мәскәү организаторлары, у нее там бюджет мероприятия там от 5 миллионов тебе дигәндә. Вот, она бывшая КВНщица. То есть у Масляков белән бер сәхнәдә торган кыз, тумышы белән ул Тамбовтан, по-моему. Һәм ичендә бик кызыклы мастер-класс иде ул. И шунда ул разыгрывала үзенең сессиясын. Типа бер сәгатьлек әңгәмә сезнең белән видеосвязь аша, нарыкматташ типа шәһәрләргә. И без шушы ике егет белән шушы сессияны җиңдек. Ләкин мин Ритага бер дә шалтыратканым булмады. Ләкин мин аңа подписаться итеп, бүтән әйтик лайфхак, нидер инсайтлары, нидер вот әйберләре минем өчен принимаю до сих пор. Әйе, үзеңә алып барасың. Кулланам аның шундый социаль шелтәре белән. Вот шул, куймам. Бик әйбәт, әйдә куйык. Моңа ничә ел үтте? 1 ел, 2 ел? 1 ел түгел, 1 ел мартта була 1 ел. О, шәп. Искә алып, әйме? Куйык. Ну, пускай будет. Булды, рәхмәт, бик зур. Безнең уеныбыз бетте. Безнең яшь буыныбызга, бәлки бардыр әйтәсе теләкләрең. Яшь буын бызгамы? Яшь буын, хәзер алар бездән дә акылрак. Бездән дә акылрак. Теләкләргә ул инде татар юнәлешендә барса, шунда татар телен онытмаска. Хәзер аның өчен бүтән мөмкинчелекләр дә бар. Менә шундый тапшырулар белән, шундый тапшыруларда элек без башка тапшырулар карасак безнең өчен әйтик Гүзәл Уразовалар, әйтик шундый буын җырчыларыбыз безнең өчен йолдыз булса, нидер недосягаемое, да? Без инде үзебезне алай торып хис итмибез. Менә ничек бер әйтәм бит, бер юлдан атлыйбыз. Шуңа күрә татар телен онытмыйча сөйләшеп, менә шундый үзебезнең милләтебезне саклап калып, кызлар, татар кызлары, татар егетләрне кияүгә чыгып, татар егетләре безнең татар кызларыбызны үзенә каратып, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт, бик зур бу теләкләрең чыңлашсын. Безнең инде сиңа бер матур гына кичкенә генә бүләгебез бар. Без синең белән матур кәнәфиләргә утырып әңгәмәләр алып бардык. Шуңа күрә менә шундый бүләк, сиңа матур гына кәнәфи бирәбез. Шул кәнәфигә карап, безнең тапшырубызны искә алырсыз. Әйе. Какая-то именно сабын дип торам. Менә шундый сувенир гына. Зур рәхмәт. Безнең хәтта бит инде өебездә, фатирыбызда шундый сувенирлар өчен, шундый истәлекле бүләкләр өчен аерым бер урын әзерләдек без. Аллага шөкер, безнең кәнәфибезгә шундый матур бер урын булдылар. Рәхмәт. Гөлназ, сиңа рәхмәт килүеңә, инде дөресендә вакыт табып килүеңә. Сез, дуслар, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылырга онытмагыз, лайклар куегыз һәм инде әлбәттә комментарийлар языгыз. Без көтеп калабыз. Дуслар, инде безнең тапшырубыз ахырына килеп җитте. Безгә бүген ут кеше, шәп кеше, талантлы кеше Гөлназ Шәрипҗанова килде һәм китте. Без сезгә саулашабыз. Сау булыгыз. Хуш-хуш. Пока-пока.